Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Яңа елга күчтәнеш. Безнең солдатларга телибез, тизрәк әйләнеп кайтырга исән сау. 66-нчы балалар бакчасы коллективы хәрбиләргә бүләкләр әзерләгән. Барысы да җиңү өчен 29-нчы һәм 8-нче мәктәп укучылары солдатлар өчен гуманитар ярдәм җыйды. Балаларның имин ялын оештыру уртак бурыч. Кышкы каникуллар акциясе башланды. Профилактика эшен көчәйтү. Түбән Камда наркотикларга каршы комиссия утырышы узды. Бүләкләр сезне көтә. Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркында Кыш бабай резиденциясе эшли башлады. 66-нчы балалар бакчасы хәрбиләргә яңа ел күчтәнешләре әзерли. Кыш бабай белән кар кызы ролендә нәни Түбән Камалар, аларның ата-аналары һәм тәрбиячеләр. Әзерлек эшләре бер атна элек башлана. Бергәләп открыткалар, брелоклар ясыйлар, солдатларга хатлар язалар, өлкәннәр күчтәнешләр алып килә. Коллектив белән әзерләгән бүләкләрне бергәләп тартмаларга тутыралар. Эш барышын безнең төшерү төркеме карап кайтты. 66-нчы бакчаның әзерлек төркемендә яңа ел алды мөхите хөкем сөрә. Балалар солдатларга бүләкләр җыелмаларын тутыралар. Открыткалар, имбир пряникләре, теләкләр язылган брелоклар, тәм-томнар. Без әти-әниләр белән, балалар белән тәмле ризыклар җыйдык һәм безнең солдатларга телибез, тизрәк әйләнеп кайтырга исән сау. Балалар бакчасында помогаторлар мәктәпкәчә яшьтәге волонтерлар командасы да эшли. Алар Бөтен Россия беренчеләр хәрәкәте оешмасының актив вәкилләре. Коллективта катнашты әти-әниләр дә, һәр бала кемдер рәсем төшерде, кемдер тәмле ризыклар алып килде, кемдер пряниклар ясадылар әниләр, әтиләр белән. Бөтен коллектив барысы да катнаштылар бу эштә. Яңа ел күчтәнешләре хәрбиләргә декабрь ахырында җибәреләчәк. Посылкаларны Пазовое сердце төркеме волонтерлары илтеп тапшырачак. Балалар бакчасы алар белән һәрдаим тыгыз элемтәдә эшли. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. 29-нчы һәм 8-нче мәктәп укучылары да солдатларга яңа ел күчтәнешләре әзерләгәннәр. Балалар Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктына кирәк яраклар китерделәр. Тартмаларда окоп шәмнәре, гигиена чаралары, тәм-томнар һәм котлау хатлары. Кызлар белән малайлар ил сакчыларына үзләренең рәхмәтләрен белдереп, аларга ныклы сәламәтлек һәм тизрәк җиңү белән иләренә әйләнеп кайтуларын теләделәр. Быел наркотикларга реклама ясаучы 5 сайт ачыкланган. Бу хакта замана афәтенә каршы комиссия утырышында белдерделәр. Хәзер наркология диспансерында исәптә торучыларның яше 25 яшьтән алып 40 яшькә кадәр. Зарарлы матдәләрне таратуның иң еш очрый торган ысулы интернет кибетләр аша сатып алу яки яшерен урыннарга куеп калдыру. Балык булмаганнарга электрон тәмәке сату проблемасы да әлегәчә сакланып килә. Утырышта катнашучылар наркотикның законсыз әйләнешенә каршы туру буенча системалы эш турында сөйләштеләр. Юлларда балалар иминлеген тәэмин итү. Кышкы каникуллар оператив акциясенең төп максаты әнә шул. Аның кысаларында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре күп кенә чаралар үткәрәчәк. Ата-аналар һәм укучылар белән очрашу, интерактив дәресләр, профилактик рейдлар. Акция киләсе елның 11 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Максаты озын яллар вакытында балалар һәм яшүсмерләр катнашындагы юл транспорт һәлакәтләрен кисәтү. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077.
Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркында Чыршы шәһәрчеге ачылды. Балалар һәм аларның ата-аналары театральләштерелгән тамашаның шаһитына үрелделәр. Әкият геройлары җырладылар, шигырьләр укыдылар, әйлән-бәйлән йөрделәр. Парк эчендә Кыш бабай резиденциясе дә эшли башлады. Бу хакта алдагы материалда. Праздник будем начинать, веселый Новый год встречать. Повелеваю сегодня не скучать, веселиться, танцевать. Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы гөрләп тора. Төрле утлар җимелдәгән Чыршы үзенә тарта. Концерт тамаша карарга дистәләгән шәһәрдәш килә. Балалар да, өлкәннәр дә. Түбән Камалар өчен эчтәлекле программа әзерләнә. Бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы. Кичәнең тагын бер күренекле вакыйгасы Кыш бабай резиденциясын ачу. Балалар да, өлкәннәр дә чиратка тезеләләр. Яңа ел тылсымчысы белән аралашырга теләүчеләр күп җыела. Матур гадәт буенча кунаклар Кыш бабайны шигырь белән сөендерергә тиеш. Бәйрәм матур теләкләрсез булмый билгеле. Бергеләп яшәгәндә генә, бер-берсен аңлаганда гына, кулга-кул тотынып яшәгәндә генә эшләрне эшләп була, җиңеп була авырлыкларны. Шуңа күрә шәһәрдәге яшәгән халыкка сәламәтлек телим, яңа кайфлар, бәйрәм көннәре һәм бу бәйрәм көннәренең кайфлары безнең ел буена җитәрлек булсын. Чыршы тирәли әйлән-бәйлән хәрәкәтле уеннар, җыр-биюләр, кич дәвамында Түбән Камалар алдында Илһам татар эстрадасы артистлары чыгыш ясады. Нурия Нигъматуллина, Максим Липин, Интервью алкары. Красный ключ бистәсендәге урман гүзәле дә утларын кабызды. Мирас, мәдәният йорты каршындагы мәйданчыкта зур бәйрәм узды. Әкияти геройлар Кыш бабай белән Кар кызы бай эчтәлекле программа әзерләде. Җыр-биюләр, уеннар, әйлән-бәйлән. Бәйрәм һәркемнең күңеленә хуш килде. Исегезгә төшерәбез, иртәгә 24 декабрьдә Великий паркында һәм Лимаев мәйданында Чыршы ачылу тантанасы узачак. Оештыручылар сезне көтеп кала. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.